Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Усть-Кулатка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 80 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Сулейманова Зәйтүнә Илаш кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны балалары Гөлфия, Рушан, Иршат, Зөлфия, Гөлнара, Марс, оныгы Әлфия тормыш иптәше Роман, оныкчасы Аделечка, оныгы Ленар тормыш иптәше Айгөл, оныгы Ренат һәм кода-кодагылары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 80 ел элек 9 балалы гаиләдә иң төпчеге булып якты дөньяга аваз сала. Тәкъдир дигәннәре аны башыннан сыйпап, тигез һәм ягымлы гына булган тормыш сукмагыннан атлатмый. Әле бишектә яткан баласын соңгы тапкыр кочып, әше сугышка фронтка чыгып киткән әтисе яу кырларыннан кире әйләнеп кайта алмый. Гомере буе әниебез, мин бер генә тапкыр да шушы татлы әти сүзен телемә алып әйтә алмадым дип авыр сулый. Сугыш чоры баласы буларак аңа бер генә дә татлы балачак хатирәсен искә алып, сөйләрлек хәтерендә калган мизгелләр юк. Ачлык, ялангачлык, юклык, михнәт һәм газап күргән балалар әниләре янәшәсендә бер-бер артлы үсеп, аның беренче ярдәмчеләренә әвереләләр. Өйдә дә эшләргә, мәктәптә дә укырга, өлгерергә тырышалар. Әнкәебез авылда 8 еллык мәктәпне тәмамлап, 10нчы сыйныфны Иске Кулатка эшчеләр поселогында бетерә. Белемгә сусаган газизыбыз киң йөрәкле, олы күңелле булу аркасында Куйбышев шәһәренә укытучылыкка укырга дип юл ала. Уңышлы килеш укып бетереп, кулына диплом алган яшь белгеч ашкынып туган ягына кайта һәм хезмәт юлын башлангыч сыйныф укытучысы булып башлап, 25 ел буена намуслы хезмәт итә. Аны авылда бар балалар да, ата-аналар да яратып хөрмәт иттеләр. Никадәр генә үз эшен яратса да, әнкәйнең төп вазифасы ул гаилә учагын саклаучы булу иде. Әтиебез Зият белән безне 3 балаларын, 2 кызлары һәм 1 улларын матур итеп тәрбияләп үстерделәр. Гомере буе кайнана-кайнатасы алдында яшәгән әнкәебез без балаларын, олыларны хөрмәт итәргә, кешеләрне кеше итеп күреп, тугрылыклы, гадел, мәрхәмәтле һәм сабыр булып яшәргә өндәде. Катлаулы узган гомер юлларын турында сөйләп китсәк китап язарлык иде. Ләкин бүген хатирәләр яңарту түгел, рәхмәт сүзләре ишетә торган көн ул. Алтыныбыз безнең, йөрәгебез җылысы, күңелебез тынычлыгы. Барысы өчен мең рәхмәт укып, синең алда тик түбән генә башыбызны иябез. Мең яшә, Раббым, туган авылыбызга кайтып, туган йортыбызга кереп, синең белән серләшеп, табыннар артында бергәләп җыелышып, янәдән бала чакка кайту мөмкинлегеннән аермаса иде. Әни бәгърем, син кояшым минем, синең өчен яшим дөньяда. Син диеп мин иртән күзем ачам, синнән башка тормыш юк миңа. Әни диеп тибә бар йөрәгем, синең өчен һаман мин балаң. Гомеремдә жәл түгел бит сиңа, бары яшәгенә күз алмам. Беләм, бик күп китердек хәсрәт, йөрәк белән күңелең елады. Әни, бәгърем, барысы өчен синнән тезләнепләр гафу сорадым. Әни, җаным, син ташлама безне. Без бит синсез яши белмибез. Синсез безгә берни кирәк түгел. Дөньяны синнән башка күрмибез. Юбилеең безгә олы бәйрәм. Шатланышып килдек, җыелдык. Синең назлы кочагыңа кереп, матур итеп кунак без булдык. Раббым, авырсынма гомер бирүеңә. Яшәт безнең өчен кылыңны. Сиңа саулык сорап күкләргә ул күтәрәмен әнкәй кулымны. Күз яшьләрең булса, сертеп алып, юатасың биреп киңәшең. Котлы булсын, мөбарәк булсын ул ошбу түгәрәк булган 80 яшең. Хөрмәтле Зәйтүнә Илашевна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.